Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Өлешчә мобилизация дәвам итә. Гаиләләргә нинди ярдәм каралган? Бункерың бармы? Подвалың әзерме? Гадәттән тыш хәл була калса, әлмәтлеләрнең ышыкланыр түбәсе кайда? Аулак театр лабораториясе тәкъдим итә. Шәһәр мифологиясе. Татарстан министрлар кабинеты карары нигезендә әтиләре Россия кораллы көчләренә мобилизация буенча хәрби хезмәткә чакырылган балих булмаган һәр балага акчалата ярдәм каралган. Ул бер тапкыр бирелә, аның күләме 20 000 сум. Ярдәм чарасын алу өчен гражданнарга Әлмәт шәһәренең республика матди ярдәм үзәге бүлекчәсенә гариза белән мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ул Клара Цеткин урамы 54А адресы буенча урнашкан. Белешмәләр өчен телефон 43 81 96. Шулай ук мобилизацияләнгән гражданнарның гаилә әгъзалары өчен махсус ташламалар каралган. Бу хакта үзенең туры эфиры вакытында район башлыгы Тимур Нагуманов менә нәрсәләр сөйләде. Для всех детей мобилизованных граждан мы приняли решение об освобождении платы за... Мобилизацияләнгән гражданнарның барлык балалары өчендә балалар бакчасы өчен түләүдән азат итү, белем бирү түгәрәкләре, бакчаларда өстәмә медицина хезмәткәрләре 1-11 сыйныфларда кайнар туклану өчен түләүдән азат итү турында карар кабул иттеләр. Первоочередное зачисление в группы продленного дня для школьников с 1 по 6 класс. Шулай ук туры эфир вакытында район башлыгы Тимур Нагуманов егетләр белән һәрчак аралашып туру, аларның сорауларын хәл итү турында белдерде. Якшәмбе чираттагы тапкыр танк училищесына барып, безнең егетләр белән очрашып, тактик снаряд кебек бүләкләр, концерт алып килүләре хакында хәбәр итте. Алга таба да дәвам ителәчәген әйтте. Шулай ук өлешчә мобилизациягә эләккән әлмәтлеләр янына ялларда бушлай автобус белән Казанга барып булуны белдерде. Моның өчен 26-01-01 номер буенча кайнар линиягә шалтыратырга кирәк икәнне билгеләп үттем. Своих не бросаем, үзебезнекеләрне ташламыйбыз девизына туры калачакбыз, диде Тимур Нагуманов. Шулай ук калабызда барлык сораулар буенча мөрәҗәгать итеп була торган штаб эшләве турында да искә төшерде. Своих не бросаем штабы Әлмәт районында 29 сентябрьдән эшли. Аны Әлмәт шәһәре башкарма комитеты җитәкчесе Айнур Исхаков җитәкли. Штабның максаты мобилизацияләнгәннәрнең гаиләләренә ярдәм итү. Штабта кайнар линияда эшли. Бүген 300-дән артык шалтырату кабул ителгән. 400ләп сорау кредитлар мәгариф өлкәсе һәм социаль түләүләр буенча. Гуманитар ярдәм турында сорау өчен дә шалтыратучылар бар. Ленин урамы 21 йортта урнашкан яшьләр үзәгендә гуманитар ярдәм җыю оештырылган. Бирегә азык-төлек, киемнәр, медикаментлар алып килергә була. Очень много к нам приходит наших жителей. В основном приходят пенсионеры, в том числе. Да? То есть они прям искренне передают. Халык күп килә, күпчелек пенсионерлар. Алар үзләре алган тартмаларны ихлас тапшыра. Кайбер әби-бабайлар Z хәрефен язып, егетләргә шәхси тапшыруны сорый. Подписывают буквой Z, то есть и говорят, ну вот лично прям вот очень просим, чтобы вы эти подарки, так скажем, ну их гуманитарку передали ребятам. Бүген инде 300ләп коробка җыелган. Эш җибәрүдә Казандагы егетләребезгә 40 коробка тапшырылган. Гуманитар ярдәм җыю әле дә дәвам итә. Махсус QR-кодны сканерлаштырып, мобиль банк кушымтасына кереп, финанс ярдәм дә күрсәтергә мөмкин. Сбор у нас продолжается. Также мы организовали сбор финансовой помощи. Это тоже немаловажно. Гуманитар ярдәм җыю дәвам итә. Шулай ук без финанс ярдәм җыюда оештырдык. Бу да мөһим. Ир-егетләрдә конкрет товар алуга ихтыяҗ булса, әлеге финанс ярдәмендә сорауларны хәл итәбез. С помощью вот этих финансовых средств, то есть мы этот вопрос решаем. Шулай ук штабка мобилизацияләнгән әлмәтлеләрнең хатыннары да килә. Алар белән сөйләшү үтә, мөрәҗәгатьләре теркәлә. Аларга Нур психологик ярдәм үзәгендә сораулар биреп, төрле мәсьәләләрне хәл итеп булу турында әйттеләр. 26-01-01 кайнар линиясенә шалтыратып, психологик ярдәм сораучыларга Тахир Фурамы 1-нче йортта урнашкан Нур үзәгенә мөрәҗәгать итәргә киңәш итәләр. Биредә дин әһелләре белән очрашулар үтә, мастер-класслар оештырыла. Нур психологик ярдәм үзәге ишекләре һәркемгә ачык. Это бывает, знаете, как по наводке, может быть, кто-то кого-то направил. В принципе, объявление о том, что мы оказываем психологическую помощь,
Ну, я думаю, что на сегодняшний день мы где могли, разместили. То есть, в принципе, люди уже по цепочке передают информацию, где они могут получить. И, как правило, та целевая аудитория, молодые жены мобилизованных, это наша целевая аудитория, и мы готовы с ними работать. Махсус операцияда катнашучы хәрбиләргә азнакайдан гуманитар ярдәмнең зур партияләре озатылып тора. Район халкы хатын-кызлар советы бердәм күтәрелеп азык-төлек беренче чиратта кирәк яраклар һәм кием саглым әзерли. Ярдәм акциясе хакында тулырак Эльмира Шарифуллина сюжетында. Әле шушы көннәрдә генә солдатларга тагын 500 пар оек-баш һәм башка бәйләнгән киемнәр озатылды. Ярдәм акциясыннан авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре дә читтә калмады. Алар тарафыннан мобилизацияләнгән һәм үз теләге белән китүче солдатлар өчен бүгенге көндә 200 дәнә тушонка әзерләнгән. Илебез буенча барган бүгенге вәзгыять кысаларында районнан менә шундый тушонкалар эшләнеп озатыла. Әлеге тушонкаларны Шолпы авылы эшмәкәрләре ясаган. Мобилизацияләнгән һәм үз теләге белән киткән солдатларга җыеп, менә шулай үзебез тушонка ясап җибәрергә дип, үзебезнең продукция хәләл, экология яктан чиста, шулай тушонкалар ясаттык. Башладык, бу эшне башлап җибәрдек. Беренче партия инде менә 200 тушонканы шушы көннәрдә без җибәрәбез районның Евления партиясе белән инде. Һәм бу эшне киләчәктә дә тагы дәвам итәчәкбез. Ярдәм янәшә акциясе алга таба да дәвам итәчәк. Эльмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Гадәттән тыш хәл булган очракта халык кайда яшеренә алачак? Янәшәдә бункер яки подвал кебек качу урыннары бармы? Әлмәттә узган гражданнар оборонасы штабы утырышында әнә шул сорауга җавап бирделәр. Агымдагы елның 6 октябрендә Әлмәт муниципаль районы башлыгы катнашында Ленин урамындагы йортларның берсендә тикшерү үткәрелә. Ул расланган исемлек нигезендә җиһазландырылган булырга тиеш. Башка сүз белән әйткәндә, эвакуацияләүгә планлаштырылган һәр подвалны исемлек буенча җиһазландырырга кирәк. Исемлеккә биотуалет, урындыклар, калдыклар җыю өчен капчыклар, ком капчыклары, шәм, фонарьлар, дару тартмачыгы, янгын сүндергеч керә. На сегодняшний день разработана карта города с населением многоквартирных жилых домов, подвальные помещения которых будут использованы для эвакуации населения. Бүгенге көндә шәһәрнең картасы халыкны эвакуацияләү өчен кулланылачак йортларның, подвал бүлмәләренең формалаштыру принцибы, күп фатирлы йорттан 1 километр радиуста яшәүчеләрне үз иченә алган адресланган бөтен шәһәр картасы эшләнде. Которые должны будут использоваться. Югары әзерлек режимы барлык көч, куллану чаралары, документлар әзер торырга тиеш дигәнне аңлата ди белгечләр. Һәр шәһәрнең үз гражданнар оборонасы корылмалары булырга тиеш. Әлмәт тә искәрмә түгел. Начарга юрамыйбыз. Без моның кирәге булмаячагына чын күңелдән ышанабыз, ләкин әзерлек бездә булырга тиеш. Но готовность у нас должна быть. Шулай ук гражданнар оборонасы нигезләрен белү һәркайсыбызга мөһим. Андый очракта килеп чыгарга мөмкин булган гадәттән тыш хәлләргә әзер булырга ярдәм итәчәк. Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән сентябрьдән әлмәтлеләр өчен һәм әлмәтлеләр белән эшләүче Аулак театр мәйданчыгы ачылуын хәбәр иткән идек инде. Бер атна дәвамында Әлмәт иҗтимагый үзәгендә театрның чын барлыкны формалаштыручы мифлар лабораториясе эшләде. Нәтиҗәдә ни килеп чыкканын алдагы материалда күрә аласыз. Атна дәвамында интенсив форматта шәһәрләр төркеме шәһәр мифологиясе темасына уйланды. Катнашучылар шәхси хикәяләрне шәһәр киңлегенә җайлаштырды. Шулай ук мифологияның шәһәрдәге таныш урыннарга карашыбызны ничек үзгәртә алуын тикшерде. Лаборатория кураторы Алексей Ракульцев белән бергә тикшеренүләр нигезендә шәһәрләр нәфис сүз әзерләделәр. Театр ул нинди булса да кирәк кеше өчен мөһим ди катнашучылар. Әлмәттә бер театр бар иде. Аннан соң урам театры барлыкка килде. Хәзер шәһәр кешеләре театры булу безне кеше итә һәм безгә үсештә булырга ярдәм итә. Лабораторияда катнашучылар. Мин күптән хыяллана идем Әлмәт турында, Әлмәткә багышланган, ниндидер драматург тарафыннан язылмаган, ә менә шундый изләнү эшләре, тикшерү эшләре алып барып, кешеләр үзләре катнашып, шәһәрләренә мөнәсәбәт белдереп, битараф булмыйча шул шәһәрнең тарихына, табигатенә, аның легендаларына, риваятларына үзләре катнашып, изләнеп, бик күп бит ул ачылмаган серләр тарихта. Бик күңелле, бик матур. Бу спектакльне мин яратып килдем. Миңа бик ошады.
тағы бір болса тағы келем, ике болса тағы ике келем. Минем арта перформанс буенча фикер алышы бара. Театраль проектларның мөһим өлеше нәкъ тәмнә әңгәмә булып тора. Берәүләр өчен аңлаешлы, икенчеләр өчен аңлаешсыз яки серле, кем өчендер ачылмаган дөньяга яңа караш, лабораториядә катнашучылар аларны карарга килүчеләрнең фикерләре төрле булды. Тик лаборатория шуның белән кызыклы да. Проект алга таба да дәвам итәчәк. Теләге булганнарга оештыручыларның ишекләре һәм күңелләре ачык. Лина Хәсән, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтле ирекле көрәш белән шөгыльләнүче кызлар милли герой Салават Юлаев истәлегенә багышланган Ачык Республика турнирында катнашты. Уфада узган ярышларга илебезнең 14 регионыннан 16 яшькәчә 170 егет һәм кыз җыела. Анжела Закирова, Эльмира Никитина һәм Диляра Артыкова колабызга бронза медальләр алып кайта. Берничә көн алдан Татарстанның 14 яшькәчә 250 спортчысы җыелган республика беренчелегендә Диляра Артыкова алтын, Эльмира Никитина көмеш медаль яулый. Спортта яхшы нәтиҗәләр күрсәтеп, егетләрдә колабыз данын еракларга тарата. Әлмәтле Илмир Айсамов Россиянең 22 регионыннан 300-дән артык спортчы җыелган. 26-нчы Бөтен Россия грек-рим көрәше буенча ярышларында бронза призер була. Бүгінгі шығарылышта менә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.